Ошай, сыйыр савырашайды. Савымчы, хатын-кыз һөнәре дип уйласагыз, нык ялгышасыз. Урал җәмгыятенең Арсай товарлыклы сөтчелек фермасында хатын-кызлар белән бер рәттән бер юлы ике ир-егет сыйыр сава. Флорид Гыйлметдинов белән Рәдис Гыйлманов. Аларның кул астында 50 баш савым сыйыры исәпләнә. Сыйыр бар. Авыр түгелмесең? Ауыр түгел, ләкин сабыры. Сыйырларыгыз яратасыз, исемдәр бармысың? Бар исемдәр, Аллах. Зайка. Яна. Гомумән алганда фермада кышлату уңышлы бара. Безнең иҗади төркем килгәндә, савым сыйырлары утарлардан фермаларга кичке савымга кайтарыла иде. Савымчылар эш урыннарына ашыкты. Малларны савымга әзерли башлады. Бар җирдә чисталык, тәртип, кыры, эшнең үз югарылыгында оештырылуы күзгә ташланды. Маллар кайтканчы ук алар алдына мулдан азык, хозяин агрегаты белән арпа, арыш, бодай, тоз, акбор, туп, патыка бергә кушылып, катнаш азык салынган иде. Әлеге эш Азат Гыймазовка, механизаторлар Эдуард Фараховка, Назиф Сәлимовка, Альмир Мусинга ышанып тапшырылган. Әйтергә кирәк, катнаш азык җәмгыятьнең үзендә эшләнә. Шулай һәр баш савым сыерына 6 килограмм, таналарга 9 килограмм исәбеннән фураж бирелә. Әлбәттә, уңышларга беренче чиратта коллективның тырыш хезмәте аша ирешелә. Тәҗрибәле савучылар Флорид Гыйлметдинов белән Венера Шейхлисамова коллективка үрнәк булып тора. Шушы авылга кияүгә чыктым. 2097-дән бирле шушы фирмада эшләйм инде, башта бозау карадым. 2006-дан сыер савам. 50 сыерым бар, быел таналар бәйләдем инде. 600-700. Соттышный. 14 аяр эшләйбез. Коллективыбыз бик карт түгел, яшьләр. Бик дружный эшләйбез. Бер яшьтән алып 3 яшькә кадәр таналарны тәрбияләү уңган, тырыш, тәҗрибәле терлекчеләргә, Илдус һәм Азат Ямалиевларга йөкләтелгән. Алар маллардан уртача 627 грамм тәүлеклек артым алуга ирешә. Шулай ук бузау караучылар Миңнегөл Әсәдуллина, Айсылу Харрасова, Наилә Шейхлисламова, Резида Әхмәтова эшләренә тугры булулар белән һәр кемгә үрнәк булып тора. Миңнегөл Әсәдуллина яңа туган бузауларны 1 айга кадәр тәрбияли. Беренче көннән башлап авыз эчерәм инде, аннан сөт эчерәм инде. Аннан бидрәгә күчерәм. 15 көн сөт эчергән, соски белән эчергәннән соң бидрәгә күчә. Кандикормы, солы кушып эчеп бирәбез инде, печән куябыз. Гомумән алганда, бүгенге көндә фермада 1706 баш эре мөгезле терлек асрала. Шуларның 450-се савым сыеры. Агымдагы елның 2 аенда 4800 центнер уртача һәр сыердан 1100 килограмм сөт савылган. Маллардан уртача 731 грамм тәүлеклек артым алынган. Коллектив көн сайын 74 центнер сөт савып алуга ирешә. Әйе, тырыш хезмәткәрләр тир түккәндә тармак, әлбәттә, үсеш алуын дәвам итәр. Киләчәктә дә җәмгыять уңганнары сынатмас. Һәр эшне тиешле дәрәҗәдә оештырыр дип ышанасы килә. Лира Гәрәева, Маяк редакциясе, Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.